Кету мәҗбүри түгел бит. Монда берәр эш табарсың да тернәкләнеп китәрбез. Гүлназ, тырышып карадык иш булмый бит. Аренданы да көчкә түлибез. Монда булдыра алсам чит илләргә китәр идеммени мин. Аннары мондый форсат бер генә була. Булачак балабыз хәерчелектә үссенмени. Үзебез балалар йортында үстек. Мохтаҗлыкның ни икәнен яхшы беләбез. Ләкин балаларыбыз без күргәнне күрмәсеннәр. Әйбәтрәк шартларда үссеннәр иде. Я инде. Мине дә үзеңне дә борчыма зинһар. Кайтып йөри алмам дисең. Ә бит Алманиягә 3 көннән сәгать очасы. Акчаны кысыбрак тутырга мәҗбүрбез. Кара, кергән һәрбер тиенне җыеп барырмын. Акчаны саграк туту зарур. Үзебезнең һәм балаларыбызның киләчәге өчен моны эшләргә мәҗбүрбез. Җыелган бөтен акчаны сиңа җибәреп торырмын. Син аны күчемсез милеккә әйләндерерсең. Башта үз йортыбыз булсын. Ярыймы? Килештекме, матурым? Килештек. Мин такси чакырыйм. Аэропортка өлгөргә кирәк. Алло? Әмирхан урамы 15-нче йортка такси зинһар. Хәзер килә. Ярар инде. Борыныңны салындырма. Гомер юлдашыңны матур гына озат. Көндә, минут сайын синең хакта уйлаячакмын. Күңелем белән янәшәңдә булачакмын, Хәлилем. Минем дә йөрәгем син дип тибәчәк. Яшәүнең мәгънәсе син. Аэропортка барабыз. Ярар, туган. Озатучы хатыныгыз идеме, туган? Әйе, Сәфәрегез еракмы? еракка туган. Алманиягә. Әйләнеп кайтырга язсын, Ходай. Күңелләрегез бергә булсын. Дөрес әйтәсең. Күңелләр бергә булсын. Йортны алуыгызга сөендем. Ичмасам таныш кешеләремә булды. Рәхмәтләр яусын сезгә. Ярдәм итмәсәгез ала алмас идек. Моңа кадәр да күп яхшылыгыгызны күрдек. Хакыгыз түләп бетергесез. Гөлназ Сәйфи, Әйе, мин. сатып алучы сезме? Әйе. Сатучы. Камил Сәлим. Имза куйганнан соң әнә тикеп тәшкә алып барыгыз. Ул маркалар ябыштыра. Монда? Әйе. Ярар, бик зур Рәхим рәхмәт. итегез. Шушы буларны тутырыгыз. Чыгымнарны янәшәдәге банкка түләгез. Рәхмәт яусын. Гөлназ Сәйфи, Нугман Нигъмәт, Без монда. 2000 сездән, сездән дә 2000. Мәгез. Мәгез. Ордерны менә андагы тәрәзәдән аласыз да, нотариуска имза куйдырасыз. Ярар, рәхмәт. Ярар, рәхмәт сезгә. Бу йорт безгә бәхет китергән иде, кызым. Сезгә дә китерер, Иншалла, иншалла. бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. 6 фатир булды, бит Гөлназ ханым. Әйе. Хәер белән булсын. Эрегез кайчан кайта? 2 көннән кайта. Котлыйм сезне. Рәхмәт. Сау булыгыз. Хушыгыз. Хәзерге вакытта абонентны тоташтыру мөмкин түгел. Хәзер өйдә түгелбез. Сүзегезне зинһар әйтеп калдырыгыз. Гөлназым, бу мин аэропортка килерсең дигән идем. Ярар, барысы да тәртиптәдер шәт. Канатланып кайтам. Сине шундый сагындым.
Maturiye benim. Хәзерге вакытта абонентны тоташтыру мөмкин түгел. Зинһар аннары шап. Estağfirullah. Motorun koylarda sen. Хәзерге вакытта абонентны тоташтыру мөмкин түгел. Estağfirullah. Неше сағат өтті бит инде? Көптен қайтырға тиеш еді бит. Аннары қайтасын да біле. Аллам сақласын, ол бұл болмағайы. Esem, Gülnaz Sayfi, 30 yaş. Юғалғанынан неше сағат? Hazır saat түнгі бір, нақ 8 saat инде хабар yok. Туғандарына шылтыраттығыз ма? Меннен ғайры бір кімі де yok бейт. Шул хақта башта уғайттым бейтіні сізге. Бұл мәғлүмәтләрне нығытып тикшермейше булыша алмыйбыз. Бәлки хастаханәләрне йөреп чыгарсыз. Хастаханәләрне? Аңладым, рахмат. Нәрсә кирәк? Гафу итегез, борчыйм инде сезне. Хатыным югалды. Соңгы 24 сәгать эчендә ашыгыш ярдәм машинасы белән китерелгән кешеләрнең исемлеген тикшерә алмыйсызмы? Юк. Аңламадым. Нәрсәне аңламадыгыз? Хәзер югалганнар белән шөгыльләнсәм, дип эшемнән калам. Полиция участогына барыгыз. Таныклыгы булмаган кешеләрнең исемлеген шунда җибәрәбез. Участокка? Мәйет бүген сез әйткән вакытларда табылды. Нәкъ сез сөйләп биргән кыяфәткә туры килә. Кемлеген әлегә ачыклый алмадык. Иншалла, Юк. Хатыным түгелдер. Булуы мөмкин түгел. Мөмкин түгел бу. карагыз, әзер. Юк. Аллага шөкер, ул түгел. Ул түгел. Ул түгел. Аны югалтсам яши алмам мин. Түз алмам моңа. Уф, Аллам. Йоклап калганмын. Ах, нишләдем мин? Гүлназ койдадыр. Ә мин монда гырлап ятам. Бу нинди мәгънәсезлек. Gülnaz? Алло, Гөлназ ханым, мин Асма Жамали. Сезнең күл буендагы йортның хуҗасы. Түбәнне ясату турында әйткән идем. Акчасын түләү вакыты җитә. Теләсәгез акчасын мин түлим. Бесен аренда хакыннан төшәрбез димәкче идем. Язылганны тыңлагач, миңа шалтыратсагыз бик шат булыр идем. Илһам әфәндегә дә шалтыратам. Алло. Тыңлагыз, мин Гülnazның ире. Әйе, мин дә чыга алмыйм аңа. Бәләгә юлыккандыр дип куркам. Булыша алмассыз микән миңа? Сезнең белән очрашырга буламы? Әйе, ул урамны беләм. Аңладым, ак күлмәкле. Рәхмәт яусын. Рәхмәт, хәзер үк киләм. Esma ханым. Әйе, мин булам. Сез Илһам әфәнде буласызмы? Рәхим итегез.
ismim İlham түгел, Halil. Telefondan da şulay dediniz. Ona şıltıratqanda qoy vaqt İlham efendi bilan сөйләшәйдем. İlham efendi sizga kim bular? Bilmeyim, benim tanışım түгел. Birga ishinglardir. Bu targa da mumkin albatta. Xatınım işlemiş. Tınlağız. Zinhar için bu haqda bar bilgenigizni söylegiz. Xatınıma o'lim qo'rqinishi yanarga mumkin. Men 6 oy ilk onun fatirchisi bo'ldim. Gilnas xonimni ortiq bilib bitirmayman. Lekin vaqt ikkinchi fatirda tura bo'lg'ay. Bir vaqt arenda haqin sizning shundan da uning iri ekanigizni qo'yam bilayim. Toniqligingizni ko'rsatmassizmi ekan? G'afu etigiz. Advokatlar biroz sheklanib biroq qarovchi bo'layindi. Yo'q, siz durust ishlaysiz. Menimcha so'rovingiz bek o'rinli. Sizga yozilishi toniqligini ko'rsatayim. Qarag'iz. Chet el qishi nihaldam ekan? Boshi bo'lgan kishi shunday shibar xotinni qoldirib Almaniyaga ketamini? Şeyler hazır yemişim. Of İlham, esga tushirmasang yaramaymi? Şeker salam yemişim. Аңа карата закон алдында гаепле булып калдым. Бу эшне бүтәнчә хәл итеп булса иде. Аның белән күрешергә кыюлыгым җитмәде шул. Barısını da hal etəcəkbiz, qayğırma. Bu günlər artda qalacaq, həm biz senin bilən ömür boyu bəxtli bulacaqbız. Men seni 5 yıl түгел, bir günə gündə yalğız qaldırmam. Lakin tezgina birər şara күрергә кирәк. Нинди чара? Kadastr aşağı senin izine düşüp, faturlarını senden tartıp alırga mümkün. Kolunda 5 yıl boyu sana jibergen akçalarının kvitansiyaları var. Алайса нишләргә? Faturlarını başka kişi isimine yazdırasın. Işanışlı bir yakınına. Bunu tez arada işlerge kirek. Минем синнән башка якыным юк икәнне белмисең бугай. Yarar, benim ismimge yazdırgalaysa. Meni aşanasındır beyt. Men alam yemişim. Alo? Alo? Alo, bu İlham. Tınlayım sizni, alo? Alo, silegiz sana, alo? Alo? Alo, ne silemişsin? Alo? Alo Dimbit. Söylesene, manyak mısın ha? Alo? Рәхмәт, кызым. Тәмле булсын. Димәк, еллар буя үзеннән үзеп җыйган акчасын хатынына җибәргән мескен. Хатыны башка ергә качканы. Нинди рәхимсез, нинди намуссыз, әхлаксыз кешеләр бар дөньяда, Ходаем. Аллаһ акылга утыртсын. Үземне бик гаепле хис итәм. Белгән булсам, авызымнан ышкындырыр идем менә. Авызымнан ышкындыргач, адресini әйтергә мәҗбүр булдым. Синең бер гаебең юк, кызым. Белеп әйтмәгәнсең ич. Шулай да бит. Хукукы яктан берәр нәрсә эшләп булмас микән? Хатыны кулыннан мал-милкәтен кире ала алмыймы? Дөрестән дә асылда кире алырга мөмкин. Алайса булыш инде син, кызым. Кызганыч бит. Бер яхшылыгыбыз тисен ичмасам. Адресин бирмәскә идәни. Исләренә килеп кирсә, я шайтанга ярып, икесен дә атса. Аллам сакласын, кызым. Иншалла алай эшләмәс.
Иртәгә шунда барып карыйм мин. Әйдә, йокларга ятыйк хәзер. Иртәгәге көнгә бәхет иңсен берүк. Алай итмә инде, җимеше. Сөз бирдең ич миңа. Ярар, син теләгәнчә булсан. Әхлаксызлар. Илһам, менә бу Хәлил. Миңа ничек хыянат ит алдың, әхлаксызлар? Ничек миңа хыянат иттең? Намуссызлар. Бу кабахатлекне ничек эшли алдың син? Кабахатлар. Җитте инде. Ятсызлар. Әхлаксызлар. Кататония вакытлычадыр дип уйлыйм. Травмадан соң нервлары какшаган. Сезнең белән килешәм, Сәйид әфәнде. Вазгыят бу талчык күренсә дә, психозга барып җитмәгән. Сез кушкан дозаны бирә башлыйк. Ярар. Барлык фатирыгызны бу әфәнде сатып аламы? Әйе, Җәннәт ханым. Бу әфәнде алачак. Ирем шулай кушты. Мин дә тиздән Алманиягә барам. Шуңа күрә... Ярар, Гөлназ ханым, хәерлегә булсын. Сез утырып торыгыз, документ әзер булгач мин сезне чакырырмын. Миңа ни өчен хыянат иттең? Нигә миңа хыянат иттең? Ни өчен? Нигә? Нигә? Сау бул, җанашым. Исән бул, җимешем. Илһам, әйдә ордерларны өйдә калдырыйк. Юк, өйдә калдырмыйбыз. Эш урынындагы шкафта ышанычлырак булыр. Ярар. Шулай булсын. Ярыймы? Әйдә, сау бул. Сау бул. Сезгә ничек кенә булышырга икән белмим. Ләкин кулымнан килгән эшне эшләячәкмен. Беренче чиратта кадастрдан хатыныгыз исемле булган теге фатирларны табып, сатырга ярамы дигән аңлатма ясыртам. Аннары сез миңа ышаныч язу бирле хәлгә җиткәч, судны кузгатабыз. Бу яхшылыкны ни өчен эшлисез дип сорасагыз, бу хәлләр өчен үземне гаепле дип саныйм. Ахмак баш, бер юлы бөтенсен нишләп сөйләдем мин сезгә? Мине ишеткәнегезне, аңлаганыгызны беләм. Хәлил әфәнде, зинһар өчен өметегезне өзмәгез. Табиблар сезнең хакта тиздән савыгыр диләр. Сезгә дугалар кылачакмын. Хәзер миңа судка өлгергә кирәк. Тиз арада тагын килеп җитәрмен.
вакытта абонентны тоташтыруу мөмкин түгел. Кайда йөрисең син, Илһам? Сине гомерем буе яратачакмын, Хәлил. Сүз бирәм. Мин дә сине яратачакмын, гомер юлдашым. Бер кемебез булмаса да, бер-беребезгә таянышбыз. Хәзерге вакытта абонентны тоташтыруу мөмкин түгел. Кайда син, Илһам? Бер хәл булгандыр. Милицияга тотылгандыр. Аны тотсалар, димәк, мине дә тиздән тотачаклар. Хәлил зимә төшкәндер, үтерәчәк мине. Ястик стиль тыңлыйм сезне. Алло, Илһам әфәнде белән сөйләшергә теләгән идем. Илһам әфәнде хәзер монда эшләми. Ничек инде? Ни өчен? Белмим, кичә кирәк нагорыза язып эштән китте. Мөмкин түгел. Сәбәбен дә әйтмәдеме? Берәр хәбәр калдыргандыр. Белмим инде, без дә сорадык үзеннән. Лотариядән бик күп акча аттым, бу җирдән китәм. Хәзер ничек телим шулай яшәячәкмен диде. Бу мөмкин түгел. Юк, һич мөмкин түгел. Нигә куркырга миңа? Бик дөрес эшләгән. Былай да эштән китәсе иде. Без моннан качып китәргә тиешбез. Һич шиксез шалтыраткандыр миңа, дивана баш. Тиз генә өйгә кайтыйм мин. Достым, кайда син? Телефоның нишләп сүндерелгән? Син шалтыратмагач теге кыз котырды. Кичен тәмле кафесында булабыз. Аңа кадәр күрешә алмасак, син дә шунда килерсең. Нинди кыз? Кем котырган? Бу ни, бу Илһам? Тормыш тәмен белеп, менә шулай яшәргә кирәк. Бик дөрес әйтәсең. Күңел ачып кына яшәргә. Тормыш шулай кызык бит. Шул. Әлбәттә, шундый матурны ияртеп кәеф ачсаң, дустым. Менә тәм кайда. Башкача яшәү газап. Эшлә дә Дөрес эшлә. әйтәсең. Әйе шул. Бик дөрес әйтәсең. Тагын бер җиргә барыйк әле бүген, мәсәлән, дискотекага. Илһам, Гөлназ? Каян килеп чыктың син? каянмы? Син кая югалдың, Илһам?
Моңа җавап бирергә тиешле кеше син түгелме? Сиңа бик кызык сюрприз әзерләмәкче идем, җимешем. Ләкин син бик вакытсыз килеп сюрпризны бозарга маташасың. Гөнаһыңа кергәнмен икән. Нинди сюрприз? Асылда кылган эшем шит ят әйбер түгел. Гомеремне күңел ачып үткәрергә телим. Миңа мондый мөмкинлек биргәнең өчен ни рәхмәтләр әйтсәм дә әз булыр сиңа. Фатирларны барысын да сатам, күп акча китерә бит. Ә менә бу Диләрә. Матур кыз, а? Уйладым да акчаны аның белән туздыру, синең белән туздырудан кәефлерәк булачак. Нәрсә сөйлисең син, Илһам? Кешер мине. Бәлкем син дивана ереңә барып, тагын бер ничә фатир алырга күндерерсең, а? Сиңа тормышыңда уңышлар телим. Юк, бу мөмкин түгел. Мөмкин түгел. Үтерәм сине. Туктата, нишлисең син? Рәхмәт яусын, Арыслан әфәнде. Мәшәкатьләдек сезне. Юк инде, нинди сүз. Сау булыгыз, Әсма туташ. Сау булыгыз. Хушыгыз. Ышаныч язуын алдым. Хәзер эшне кузгатып җибәрәм. Ни кызганыч, фатирларыгыз сатылган. Барысы да бер үк кешегә. Ә? Әйе, шул кеше. Борчылмагыз, әле соң түгел. Бездән җиңел генә котыла алмаячаклар. Сезгә шундый рәхмәтлемен, Әсма туташ. Әле берни дә эшләмәдем бит. Өметне үзмәскә кушмадыгызмы? Миңа дугалар кылмадыгызмы? Ишеткәнсез икән димәк. Асылда башыма төшкән бәла артык зур фаҗига түгел. Ярый әле балалар булганчы Гөлназның кем икәнлеген белдем. Балаларымның мондый ана кулында үсүен теләмәс идем. Миңа зур сабак булды һәм тормышымны яңа баштан башларга телим. Сезнең өчен бик шатмын. Югалтканнарны кире кайтарып булмаса да савыктым. Хакыйкатны таптым. Иң мөһиме шушы. Koşma! Utirəm seni! Gelmanda! Koşma! Utirəm seni İlham! Utirəm! Koşmadım! Koşma! Utirəm seni! Әйе, Алло, Әсма апаны мөмкинме? хәзер. Әсма туташ, туганыгыз шалтырата. Хәзер киләм. Мәгез. Әү җаным, Әсма апа, мин Рәйханам. Фатирлар сату буенча мөрәҗәгать итәләр. бераз тоткарлап торгәнме сеңлем? Мин протестны факс аша хәзер үк җибәрәм. Ярар апа. Ярыймы? Эшләребез бер үк уң булсын, Ходаем. Операцияны башлыйбыз. Сатуның кагыйдәгә каршы килүен әйтеп, кешен югалтырга дәгъва белдердек. Кадастрдагы хезмәткәр шаһит булырга әзер. Ничә еллык хезмәтегезне һичшиксез коткарачакбыз. Бер дә кайгырмагыз. Hiç кайгырмыйм, Әсма ханым. Бик яхшы сабак алдым. Аннары сезнең кебек дус таптым. Әйтәм бит, иң мөһиме шул. Гөлназ, ул минем өчен хәзер үлде. Сезгә ничек рәхмәт әйтергә белмим. Сез нәрсә, баштан нәтиҗәсен күрик. Сез булгач күрербез. Гөлназ? Гөлназ? Әйе, Гөлназ ханым. Ни генә булмасын, аны шушы хәлдә калдыра алмыйм. Табиб әфәнде,
Тыңлыйм. Мин авыру кешене беләм. Аның өчен нәрсә эшли алам? Якыны буларак регистрациягә мәгълүмат калдырыгыз. Без сезне табарбыз. Ярый, табиб әфәнде. Сау булыгыз. Siz бик яхшы кеше. Яхшы кеше яхшыны күрә. Бу сезнең байлыгыгыз. Саф һавада ничек рәхәт, әйе бит? Әйе. Бик рәхәт. Әсмәне ни өчен яратам беләсезме? Нигә икән? Миңа бер әни бирде шуңа. Син ялагай. Онытмыйча, өчебез бергә ял итәргә китәбез. Ай, гомердә булмаганны. Кайнананың ширбәт айына барганын кем ишеткән дә кем күргән? Алайса күрмәгәннәр күрсен. Кайнанамның балдан татлы сүзләреннән башка бал айы буламыни? Рәхим итәним. Абай, Алла ризалыгы өчен садака бирсәңче. Рәхмәт, абай. Мин сезне беләм ахырысы. Tanımadыңмы? Белмим, йөзе таныш кебек. Теге кешеме әллә? Нәкъ үзе. Әйдә киттек. Кил. Хөрмәтле тамашачылар, кеше акылы, иманы, ихтияр көче белән генә кеше ул. Бу кыйммәтләрнең барысын җуеп, нәфесен тыя алмаучылар исә кешелеген дә, матди мәгънәви саулыгын да, дөньясын да, ахирәтен дә югалтыр. Аннары кеше дөньяда да, ахирәттә дә югалта икән, аның бәхетле кебек күренгән мизгелләре бары тик язык һәм алданудыр.